Көзілі күн ел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Tonlarda garmon oynadın, tire-yak tınıp kaldı. Garmon mığına kusulup güllerden şıklar tamdı. Güllerden şıklar tamdılar. Eytirsin göz yaşları. İşitilip gitti sıman enkengnin endeşkeni. Tonlarda garmon oynama, muңlı bulursun balam. Bu dünyada muңsuzlar köp, neler kılırsın balam. Tonlarda garmon oynadın, enkengni tınlamadın. Күрекlerin suzdun, dillerin muңga mandın. Yaratkan şairimiz Engam Ağa Atnabay'ın iskitkiş şiiri yollarında şunda gına bitmez ilik nokta koyup durabız da, muңlı көңіл халық arasından bulgan talant Klara Murzabayevaның көңілі білән тұташтырабыз. Ишимбайдан келген қунағым сәлемлей, һәм мин тапшыруын әзірләп алып барушы Зифан Агаева, біз башлыйбыз. Якынырақ келегіз. Туган тел долқыннарына келенгенсіз. Хәйрле сәгатьтә, Кlara. Хәйрле көн, Зифан апай. Ничек кенә килеп җитештең? Ишимбайлар шәпме? Безгә сәлам әйтеп калдылармы? Хәйрле көн, Зифан апай. Әйбәт кенә килеп еттем. Барыһы сәлам әйтеп калдылар. Әйтергә кирәк, бик байтак кына вакыт аралыгында бара тапшыруыбыз. Халык бик якын итеп кабул итте, ләкин күп кенә шелтәдә белдерүчеләр бар миңа. Гел шәпле йолдызларны гына, зур сәнгать әһелләрен генә күрсәтәсез. Халык арасындагы моңлыларны, сәләтлеләрен дә күрәсебез килә. Матур хезмәт җимешләре биргәннәрне, шәхесләрне дә күрәселәребез килә, диләр. Һәм бу дөрестән дә шулай. Теләгемне тормышка ашырып, сине кунакка чакырып алганмын. Инде без синең белән бер юбилейда очрашып, хайран тамашада булып, мин юбилейның башы ахырыннан бирле ничә тапкыр чыгыш ясадың, үзең гармоныңны алып, уйнап, халыкның күңелен булдырдың, шунча сокланып, сиңа гашык булып кайтып киткән идем. Һәм шунда күңелемә салып куйган идем, Клараны кайчандыр бер вакыт тапшыруга чакырып аласым бар дип. Ниһаят бу көн килеп җитте. Әйдә без синең белән икәү, бу гармон белән бергә янәш, гармон моңына ябышып кенә туган Клараның бәләкәй чагына кайтыйк. Ишимбай районы Кылгына авылы кызы ул. Һәм инде Мафтух апа белән Гайфулла абыйның эш бертек кызы арасында менә шулай шәп кенә итеп үскән теремек бала булган. Ничек үзе хәтерли икән бу елларны, гаиләдә үскәннәрне, әткәй-әнкәй гаиләсенә бергә кайтып китик әле. Әйе, ата-әсәемдең утансы кызы булып үстем, үз кыз араһында. Мәктәптә лә тырышып укынык, өйдә лә тырышып, аларның биргән кәңәшләрен дә хупланык. Һәр вакытта ярдәм кулы узып, ярдәм итәргә тырыштык, белгән эшләребезне һәр вакытта эшләнек. Алар безгә канәгать булдылар. Битләренә, йөзләренә кызыллык китермәнек дип уйлайм, Аллага шөкер. Күрше бабайлар әйтә торганы, Гайфулланың кызлары егетләргә биргеһез дип әйтә торганы. Чөнки без үз кына кыз булып үстек бит инде.
малайлар юк ине, малайлар эшендә эшләргә туры килде, бесәнендә сабырга туры килде. Кәбән башында ла тордым мин 3-нче класста гына укыган вакытымда. Апайым Хабай атта йөрәне күбәт арттырып, һеңлекәшем бәләкәйне ул вакытта. Шу кул араһына кергәс, төрле эшләр эшләнек инде. Эштән куркманык. Бәләкәй сакта ишу иртүк торар да инем, ут ягып бернем, сәй куяр инем. Шуннан һоң идәннәр юып ала торгайным. Әсәем шым гына йокламышка халыш ята торгайныктай, эшләгәне үдесен дип әйтепте инде. Шулай үттек инде. Гайфулла абый белән Мафтух апа кайсысы моңлы идеме? Кайсыдыр гармунда уйнап гомерен үткәнме? Кемнән килгән бу моң? Җырга омтылулар, Клара. Әсәем нык моңлы ине. Яшь ярымда гына әсәйдән калган ул. Әсәем ятим үскән. Шулай булуга карамастан аның эшләмәгән эше, кул эшләре, бәйләмдер, тегеүдер. Безгә бәләкәй сакта киемнәр, башкорт киемнәре тегеп кидерер ине. Калпакларында үз эшләре ине. Мандолинала уйнай торган ине. Ул нык моңлылык булгандан мин аңа охшап, әсәймә охшап йырлап моңланып йөрим инде һәр вакыт. Әйе. Ә менә әткәй, әнкәй шуны сизгән вакытны хәтерлисеңме, бәләкәй кичкенә чакта? Бу балада моң бар. Аерылып торган моң бар дип, берәр төрле сине дәртләндереп, илһамландырып җибәргән чаклары булмадымы? Балам, тавышыңда синең бик моңлы дип. Булды инде, булганга күрә шул гармун алып бирделәр бит инде. Ул вакытта уйный да белмәй инем әле. Шуннан һуң гармунда өйрәнгәс инде баянында алып бирделәр. Клара, иң беренче ул әйттем бит инде, әткәй, әнкәй күргәндер синдә, юкка гына алып биреп булмый. Миңа үземә 6 яшьтә гармун алганнан беләм, ул бик кыйммәтле корал, уен коралы, кыйммәт. Ул вакытта кием җитешмәгән чакта, күлмәкләр бездән кала, сездә дә бик рәхәт кенә тормыш түгел, авылда әткәй, әнкәй гармун алырга карар кыла икән. Алар ниндидер киләчәккә өмет баглаганнар. Үзең өметне баглаганнар, алып биргәннәр. Беренче тапкыр телләренә басканыңны ничегрәк килеп чыктымы? Берәрсе өйрәттеме? Теге хәрефме, цифрлармы язып уйнап карау булдымы? Ничегрәк өйрәнеп кителде? Күршелә Рәшит исемле агай була торган, ул гармонисене инде. Өйрәнгә килә бит гармонда хәзер. Ул миңа өйрәтәм диде, бытырлатып уйнап ала китә. Тәки күздәр өлгерә алмай бит инде. Тәк өйрәнә алмайм алай дип. Шуны 2 туган апайым уйнай бит инде минең. Шуның аны уйлаганына карап утырам да, гармунның телдәренә һызгылап сыга торгайным. Алай дип та килеп сыкманы. Үзем дә һизмәстән ничектер килеп сыкты. Менә 7-нче класста укыганымда басам теленә гармошканың көй килеп сыга бит инде. Анда мин исемдә мигән кызым Әпипә йырынан по-моему башланым шулай. 2 тапкыр уйнаганда шул телдән тагын 2 йырлар сыга, тагын сыга. Бәй, бул акасы шулай була икән дип шулай уйнап алып киттем инде 7-нче класста укыганда. Ә менә 2 кызның калган, 2 кызның сеңелең апаңда андай юнәлеш бар идеме, сизелә идеме? Гармон буенча апайым әлегелә баягы күрше бер агайдан өйрәнеп кайткан йыр көйләре уйнай торган инде. Шул уйнай торганы, ул вакытта ул 9-нчы класста укый иде, мин 7-нче класста укыйм бит инде. Ул шты алып китә алманы, ничектер. Мин уйнап алып киттем бит инде. Сестренканың түз уйнарга килә бит инде. Миңа өйрәт. Өйрәнү менән булмай, өйрәтеп булмай әйтәм. Мунсага барып карап әйтәм, может, әйтәрһең, өйрәнерһең әйтәм. Шулай мунсага барып, бер йөгереп, куркып сыгып кастым дигән сүзләрен дә ишеттем инде. Үзеннән үзе ул сразу баянда өйрәнде. Сестренка миндә, һеңлекәшем. Апайым олысы Безгә кушылып йырлай. уйнавын Уйнамайм, кушылып йырлай инде. Моңлы гаилә, матур гаилә, кызлар җырлап үскән гаилә. Минем күз алдына килә, тезелешеп эшләп торганыгыз, тезелешеп мәктәпләргә киткәнегез. Менә мәктәптә ул вакытта сәләтле балалар бит инде күреп торалар. Ул уң кулы була. Сыйныф җитәкчесенең дә уң кулы була ул.
Нинди мәшәкатьле, ниндидер чаралар булса да кулланырга, кулланышта йөртергә гармунчы кыз, моңлы кыз икән. Сине ничегрәк итеп мәктәптә менә үзеңнең ничек хәтерләүләрең, ял сәгатьләрендәме, ниндидер чаралар үткәргәндәме, гармун белән чыгыш ясаулар ничек булды? Сора һайын, шул байрам һайын гармуннар менән йырларга тура килде инде. Күбрәк теге мин белгәс, кайсак биюгә лә тырыштырып бирә торганым инде. Шулай катнашып, һәр вакытта клубларда ла катнашып үстем инде шулай. Ул вакыттагы конкурслар бик аз гына кимәлдә булса да була торганнар иде, туры килмәдеме берәр җирдә, мәктәптә укыгандамы, кайдадыр оештырган берәр тәңгәлдә катнашып карарга бер дә туры килмәдеме? Андай туры килмәне. Шул Укуыңа зыян итмәдеме? Гармунда уйнап, гел җырлап кына утыра бу кыз дип әйтмәделәрме бер вакытта да? зыян итмәде булай. 4-5 укылды инде. Ничек иде менә гармун көтеп торсын әле, башта дәресен әзерләп алам да, шуннан гармунга утырамынмы? Мәктәптән кайтырда инем. Әһә. Гармунымды һуҙып уйнап, дәртләнеп, шунан һуң эш эшләп алып китә торгайным. Әй. Өйгә эшләрде. Анан һуң өй эшләрен. Шунда әсәйем дә кушылып мандалина менән икәләшеп та уйнап ала торгайнык. Мандалинада тырышып карамадыңмы өйрәнергә? Тырышып карадым, бер генә уйнай белә торгайным, Карабайды. Әй. Шул. Йыллар үтә килә, хыял бит инде. Кичкенә чакта синең бөреләнеп кенә хыялларыңда уяна торган чагың мәктәп йылларында. Бәй булай гына булмый бит инде, уйныйсың, җырлыйсың, ничектер син алга план кора башлыйсың. Мәктәптән соң кайдыр барымынмы? Кемдер төрле юнәлешләр сайрый, әмма җырлап үскән, мин үземнән беләм, кыз, уйнап үскән кыз ул, аның барыбер хыялында шушы юл ята. Синең ничек туды хыяллар? Унысы гасты биткәс, медасмытыр үтәргәрәк бит шул сәнгать училищеһенә барырга дип сыктык, укытучым Айгөл Зайнулловна менән. Авылдан сыгып йөрмәгәс теге өйрәтергә юлды ла белергәрәк, русча ла белергәрәк дигән һәм ул мине алып сыкты инде. Сыкха минең паспортымды Ишембай районы Хайран авылына ебәргәннәр. Хәзер паспортсыз үтеп медасмытыр үтеп булмай бит инде. Сәгать 1-дән көндезге киске китергә дигән паспортны шунда көтеп утырдым. Укытучым китә торды, шул автобусга утыр, бул автобусга утыр. Паспортымды алырга кире истәлтәмәккә дип. Узын көн буе көтеп утырдым, китермәделәр паспортты. Шуның менән мин укырга һуңлап калдым, медасмыт үтә алмадым бит инде. Шуннан һуң авылда худругыбыз уйнас иткәйне, клуб мөдире әйтә инде. Әйдә, худруг булып эшкә кер. Уның сынып биткәс бит инде. Шуннан аларның һүзен тыңлап эшкә кирдем инде. Эшкә кирдем дә, улар әйттеләр инде, икенче елга барырсың направление менә Адилкультуранан ебәрәбез үзеңдә укырга дине. Ярарым әйтәм, эшләй башланым. 4 сентябрьдә 2004 ел эшләй башланым инде. 17 яшемдә. Эшләп йөрим инде шул. Концертлар куябыз. Шуннан һуң ярты ел эшләгән самала күрше авылдан Рәшит исемле егет килә торган иде. Минең буласак иптәшем инде. Сиңа 17 яшь чак. Мин 17 яшь, аңа уже 21 яшь. Армиянан кайткан. Шунда танышып киттек тә инде. Аралаша башланык. Әсәйем әйтә, кызым, армиянан кайткан егетләр ул уже өйләнергә самалайлар. Үзең уйла, укырга кирәк әле һиңә дигән әйткән һүзләре булды инде. Ну, мөхәббәт көчлерәк булган микән инде. Шул ярты ел гына йөреп, аралашып, дуслашып йөреп, июнь аенда кияүгә сыктым инде. Шундай бер кызык аралык бар, клубларда уйнаганда, худругта булып эшләгәнсең бит инде, клубларда гармуннар тартып җибәрәсең бит инде. Егетләрең төшмәс инде, күзе барыбер төшә. Гармун уйнап, кызларның гармун уйнап торган егетләргә төшә торган иде күзләре. Шулай бит Клара. Кызлар уйнаганда егетләрнең бөтенләй хайран төшә бит инде күзләре. Ул синең беренче чиратта гармуныңны күрепме, шулай моңыңны тыңлапмы гашык булдым дия торган иде. Ничек, ни дип әйтә торган иде ул сиңа? Ул минең йырымды ишетеп калып йырлаганма, ишетеп ул хайран калды, охшатты, яратты йырымды. Шуннан һуң элек бит инде магнитофоннар бит инде, зур том магнитофоны бар иде. Шуны тотып килгән миңа, менә ошында бөтен йырларыңды яздыр миңа дип. Яра, мин яздырдым да, ул алып кайтты, китте магнитофонын. Шуннан агаһы менә еңгәһе кайткан ялга. Шан еңгә, мин өйләнәм дип әйтә инде. Кемгә? Ней? Менә бер кызга. Кем һуң ул? Менә тыңлап кара.
тип магнитофонга куйганда кассетаны инде нитеп ебәргән, включай итеп. Китенде юкты һөйләмә, бул бит артисткалар инде. Нинде йөргән кызың булган дип әйтте инде. Юк, ул мине йөргән кызым, мин дингә өйләнәм дип әйтте. Иңгәм яшәп һөйләнде, килендәшем. Шундай ысраклар булды инде. Ничә ел йөреп калдыгыз тормыш иптәшең белән йөреп яшәп? 19 ел яшәп калдык инде. 2 кызыбыз туды. Олы кызым Роза, бәләкәсе Светлана. Кызларга туктаганда, кызларың бик күңелеңә хуш юллар белән атлыйлар, олы кызың хәтта эшкуарлык белән шөгыльләнә бит инде. Бит аннары менә ниндидер сәләтләр арасында сәләтләр була. Тегүчегә безнең заманда тегүче һөнәренә тартылулар сирәгрәк кебек бит барыбыр да. Элекке вакытта күп кеше бит булмаганлыктан тегеп карый, тегеп кидергән, әниләре янында бала үскән, күреп кемнедер теккән. Бу сәләттә кайдандыр булган бит. Олы кызыңда кайдан икән ул? Менә бүгенге көндә ул тегү һөнәрендә эшкуарлык белән дә шөгыльләнә, һәм үзенә ипи дә булдыра шуның белән. Бул хәләт әлеге байга әсәемдән килгән бит инде. Әсәем бәләкәйдән әйтәм бит инде. Өйрәнгәп, үзе өйрәнеп, үзе бәйләп, тегеп, күршеләргә, кешеләргә лә тегә торган бит инде. Ана шул хәләтлек кан менән минең кызыма күскәндер дип уйлыйм. Гәрчә авиация институтын уңышлы тәмамлаган булса да, бөтенләй икенче юлны сайлый. Һуңгы вакытта ул эшләгәндә мастер булып сыкты эшләгән yerеннән. Потом декретка китте бит инде. Шуннан ул декретта утырган вакытта шул тегәү, бәйләү, тәүдә бәйләне, күршектәрдә бәйләне, бунышкы ватуды бит инде, бунышкыга күршектән бәйләп, күлмәкләр дә кидерде, шапкаларын да бәйләп кидерде. Афарин. Бәләки кыз кешесе. Салават индустриал колледжын бетерде инде, экономика нибенса. Нинде исәпләүләр кирәк була икән, кызым шуны исәпләп бирәле, шайды бирәле дигән, тиз генә исәпләп, уже аңа шунда һәләте бар инде. Шул кадәрле матур гаиләләрдә кияүләргә нинди мөнәсәбәт, әби диләр бит. Теге башкача татарча әйткәндә әби дигәне күңелгә ятышлы ул, ә менә рус телендә тёщ дисәләр бигрәк тә кисеп кергән кебек. Ничек кияүләр белән мөнәсәбәтләре? Кияүләрем мактанып әйткәндә булмаган инде, Ходаем, әйбәтләр, үземнең кулгын авылы егетләре, үземнең белгән кешеләргә төштеләр кызларым. Әйбәт итеп йөренеләр, үзләрен матур итеп тоттылар, кеше арасында Йөземә кызыллык китермәлеләр. Үзебез сымак менә, например, әсәйләргә без шулай әйбәт булдык бит инде. Улар да шуның өчен миңа әйбәт булып үстеләр инде. Бәхетле матур тормышлар язсын кызларга, бәбиләргә, аныкларга. Клара, кызлар да җыр моңга тартылу булдымы үзенең кызларда үскәндә? Улы кызым йырлай да, гитарла уйнай. Нихи бар, тартымы бар. Бәләкәй кызыкаем биергә ярата торган инде. Бәләкәй сакларында биеп талды инде. Хәзер үзе бик биеп нигә сыгалмаһа, хәзер бунышкымда йөртә инде биюләргә, төрлеләргә йөриләр инде алар. Төрле сараларга. Кан белән барыбер бирелә, барыбер сизелә, моңлы балалар икәннәре. Шулай бит тормышта зур хыялың димәк синең килмәгән, ашмаган дип әйтәсе килә ниятеңә. Ләкин нәрдә гомер буе син гармуннан моңнан аерылмагансың. Беренче иптәшең белән 19 ел яшәгәндә, менә гармун аркасында төрле хәлләр була бит, идә җыр булганда көнләшүләр булдымы? Менә кунакларга барасың бит инде, мәҗлесләрдә утырасың. Сине белгәч тә иң беренче Клара, азрак утыргач та бит күңелсезрәк була башлагач та иң беренче бит инде гармунны китереп тоттыралар. Андый чиракларда ничек була торган иде? Әйбәт карашта булды. Бер вакытта ла көнләшү анда булманы. Мин бит җыр ишетеп калам да, яңа җыр утырып язып өйрәнәм, ятлайым, шуннан һуң үзем йырлайым да, илата торган җырга утырып илайым. Кызларым әйтә,
mama үзе утырып өйрәнә, ятлай да, йырлай да, ананың үзе илай да, ананың кешеләр дә илата диләр бит инде. Шуның өчен иптәшем ул якка минең хандугасын тибертте мине. Хандугасын горурлана торгайны. Теге күрде бит мин язып утырган йырды, өйрәнгәнде, ишетте бит инде. Кунаклары барды һинең. Әйдәле, теге йырыңды, яңа йырыңды йырла. Яңа йырыңды йырла дип әйтә торган инде. Шуңа бер кунакка китеп барабыз да, юлга чыгып барабыз. Бер агай әйтә, ул гармунда тоткан бит инде. Бер агай әйтә инде. Кустым уйнап бер әле дигән була инде. Эй, агай, вакытым юк ди. Уйнай белмәйм дип әйтмәй бит инде. Вакытым юк дип шунда әйтеп киткән вакытлары була торган инде. Алай миңа алай насар тыю булманы инде. Үзеңдә димәк көндәшергә сәбәпләр бирмәгәнсең инде. Моңлы булсаң да, җырлап торсаң да, шулай бит. Шуңа күрә инде бу матур гомер, кисәк гомер булган фаҗигале рәвештә вафат була бит инде. Иптәшең белән яшәгән булыр идегез. Оныкларга бергә сөенгән булыр идегез. Әйбит, әмма ләкин синең менә шул җирдә генә ял минутлары бирәсе килә, бу гаиләнең матур тәңгәлендә нокта куеп, шушы җырны шул рухы белән шул якларга илтеп бирәсе килә син башкаруда, чөнки 17-18 яшьләрдә килешкенә син тормышка чыгып, хыялларың да тормышка ашмый калып, аның күңел куенында матур еллар баклагансың. Әйдә шулай тик әле. Бер уйнап, җырлап, яшьлегеңә, балалар үскән елларыңа бүләк ясап алыйк. Рәхәтләнеп, кинәнеп тыңлап алсын безнең телевизор караучыларыбыз да. Узган елларга син генә түгел, үзем дә кайтып киттем. Шул 18-17 яшьлек чакларга бер кушылып җырлыйсы килде, бер кушылып елыйсы килде, Клара. Шундый моң рәхәт кичкәннәрдер телевизор караучыларыбыз да бу минутларда. Әйдә эш елларыңа тукталыйк әле. Бер ара ук анда эшләгәннән соң сиңа Белорет якларында хәтта миңа телефон аша әйткәч, СИЗОда эшләп алырга туры килгән бит инде. СИЗОда булдым дигәч әллә халыкка шулай әйтсәк, мин әйтәм, утырып чыккан мәллә Аллам сакласын дип әйтерләр дип. Менә бу еллар хакында да ничек анда барып белгәштегез? Без өйләнешкәс, иптәшем менән Сәемдин бер туган кустыһы безгә командировкага кайтыштай кирип сыктыла инде. Агай мәйтәм эш кирәк дигән булам инде. Элек вакытта бит инде отработка менән университетта торганнарны бит инде. Мин һезгә дип вызов бирәм, эшкә бу. Тинле безгә вызов биреп, шул иске эшләр нигә эшкә кирдек инде, контролер булып инде. Анда 3 елда 4 айда 25 көн эшләп калдым инде. Анан декрет ялына киттем инде. Шуннан сектор бу якка тартты, выведен якка ишем аякларына кире ул яктан күсенеп килеп, Салават калгана урынлашты инде. 90 елдан бирле әлеге эшләгән ишемдә Салават җылыты үзәгендә, Салават җылыты үзәгендә эшләп йөрим инде. Хәзер анда ошо организация 32 елмын эшләгәнне. Эшләгән дәврдә һәр вакытта достың үзең белән, гармун белән, авыр вакытларында да җиңел вакытларына, ләкин авыр вакытларның авырлыгы эштә күренми, шул эштән кайткач ялгызлыкта күренә. Алай яшәп булмый бит инде. Син кайсыдыр көндә карар кыласың. Күпмедер вакыт яшәгәннән соң тормышка чыгарга, дусларың таныштырып, бу вакыт аралыгы инде 15 ел дәвамында син тагын икенче тормыш иптәше белән яшәү башлап киткәнсең. Дәвам итеп киткәнсең. Бу хакта ничегрәк булды? Без шул таныштырдылар да инде. Ул да гаиләһе белән айлашкан булганнар инде. 2 баласы бар аның да. Шайып тормыш көтеп алып киттек инде. Балалар да мам яңгы тормыш түгел, үзеңә
bir iптеш tap dip karşı kelmediler. Şöyle dip birge уже 15 yıl ömür itip taşlanak indi. Bu Sibir taraflarında işlebiri. Şol. Ümitlerini akladı mı? Mine sana tirek kirek idi toyanış, muңlarыңны da koşulup, tınlap, jırlarыңda anlaytırgan, janыңны anlaytırgan kirek kişi bulgan bit indi. Ул яклап акланды mı indi Ул turmuşta? да тоже гармонда уйнай. И ikimiz de garmонда уйнайбыз инде. Уңа шул менин ер muңларым аңа окшаны инде. Аның нейле матур дип йырлай, кайнам Рәшидә инде. Охшаттылар инде, үзләре шундай музыкаль гаилә инде. Шайтып бергә килешеп яшәп ятабыз инде шу көндә. Матур turmuşta уйланган уйлар бар, кемнәргәдер әйтмәгән серләр бар. Серләрен кемгә сыя синең? Серләрем күбрәк бер туганыма, апайыма инде, һеңлекәшемә. Дуслардан бер генә дусым бар дип әйтәм икән. Их дигән ахиретеңнең исемен әйтик әле. Ай шатланып китсен. Безне тыңлап. Гөлнара исемле, Ишембай калаһында яши. Минем классташ Айдардың хатыны инде. Шул мин аларны юбилейемә сакырган идем инде. Ул иптәшенең юбилейенә тәүдә ул сакырды инде. Мин Клараны гына беләм, минең классташларым арасыннан. Ул миңа бик нык охшай. Мин аны кунакка сакырам, һинең юбилейеңә дип, аның юбилейенә барган идем инде. Айдардың инде классташым. Шуннан һуң кунагашы карагашы дип, мин уларны үзләрен сакырдым инде юбилейгә. Шул Гөлнара Айдарлардан катыша берем инде. Әлеге көндә син дусларың ахирәтләрең белән генә барысында үпкәләтмибез, калганнарда ахирәтләр байтак кына, шулай бит Клара синдә. Ләкин инде бөтенләй теге гамәлдә бик якын булганы, бик җанга якын серләрен сыйганы. Шулай бит әле әйтеп киткән Гөлнара. Гөрләп торасың, мәҗлисләргә йөрисең, гармоннар белән кәйф күтәрәсең, җырларны матур итеп өйрәнәсең. Һәр яңа, нинди яңа җыр чыга? Менә без синең белән бәйләнештә торабыз. Нинди яңа җыр чыга, шул ук вакытта сүзләре, көйләрен тизрәк алып, табып, тизрәк өйрәнергә утырасың. Димәк, синең бу гомерлеккә бу рәхәт, матур сәләтең дип әйтәсе килә. Менә шушы тормышыңның ишендә яшисең. Бүгенге көнне түгәрәк дөньядасың. Бәхетлеме син? Гомумән бәхетлемен дип әйтсәң, ни өчен шулай дип әйтәсең? Гомумән синең өчен бәхет төшенчәсе ни ул? Бу сорауны кемгә дә биреп була? Һәркем үзенчә җаваплый. Бәхетлемен. 2 кызым бар, 2 киявым бар, яньянсәләрем бар, туганнарым бар. Шуның менән бәхетлемен. Һаулыкта, тазалыкта, байлыкта гына шулай балаларыма бәхетле гомердә теләйем, парлы гомердә теләйем. Минең тормышым кабатланмаһын, айрышулар булмаһын. Алла бирһә, тигез гомер итһеннәр дименде. Бүгенге көндә менә бармы шундай их дигән берәр максатың? Менә шушы нияткә барып җитәсе иде дигән. Максатым шул артист булам дигән тормышка ашманы, хыялым. Шул гына үкенечле булып калды инде. Үзара үземчә йырлап йөрим инде. Кунакларда сакыралар. Бүгенге көндә менә үзеңдә ниләр, кылыкыңда ниләр үзгәртер идең? Кайсы ягыңны нык яратасың үзеңнең? Главное, авырмаска инде, авырмайса, дәртләнеп тормышка башты югары тотып, бирешмәскә, һәр вакытта кәйфле булып, балаларым өчен, балаларым хукланып торырлык булган. Шундай инде. Шәп ягын әйтмәскә уйлый инде, мактанасы килмей. Ул бит инде бик гади безнең халык арасындагылар. Шуңа күрә әминә шәп ягын әйтәсең килмәсә дә берәр бармы шундай сыйфатың халкыңда? Шунысы инде әзрәк аксаклый, миндә менә шул ягы миңа әзрәк кымачаулый дигән бармы? Үзең яшамаган берәр ягың, яки кыюлыгың җитми, яки бик ничектер инде курку бармы берәр әйбердән, ниндидер нәрсәдәндер тормышта берәр төрле шундый бармы ягың? Әзрәк кыюлык та әйтмәйдер инде. Дип әйткән вакытлар бар инде ул. Кыюлыгым җитмәде. Кыюлыгым җитмәде шул вакытта. Туры сүзлеме син тормышта? Мин туры дип әйтәм дә була. Үземдең
Үземсе эшләгем килә инде, үземсе. Менә сиңа кемдер әгәр дә мөхәббәткә мөхәббәт белән җаваплыйбыз, дуслыкка дуслык белән. Шулай бит, яхшыга яхшы белән. Ә кемдер сиңа сисәң начарлык менә җибәрә. Ул бәлки ниндидер сүзләр аша ишетәсең, ул ничектер күзеңә генә карап әйтмәсә дә, андыйга нинди җавап бирәсең? Тәүдәрәк ала торгайным күңелемә кыен итеп, ә хәзер үткәреп ебәргә тырышам инде. Дөньябыз төрле хәлләр була. Күңелемә авыр алмайым. Шуны үткәреп ебәргә тырышам. Карашын үзгәртәсеңме ул кешегә, ягъни һаман саен аның белән аралашуны дәвам итәсеңме? Шулай булуга карамастан. Ну, аралашырга тырышам, һаман да дуслык дәвам итсен дип уйлайм. Кешедә өмет калдырасың, Өмет димәк. калдырам инде. Бу кыска гына гомерләрдә асылланышып яшәргә булмаган тим инде. Соцсетләр белән дуслык бармы? Утырасыңмы интернетта? Бар. Менә синең бит гармун моңнарыңны бит халык арасына таратырга кирәк. Менә элекке вакытларда җыйнаган җырларыңны халык сәләтләре дип булса да чыгара торган әле флешкалар, әле дискаларда калдырырга бер вакытта да уйламадыңмы? Җыентыклар чыгарга уйламадыңмы? Синең бит башкару осталыгың да үзеңчә. Уйлайм инде, уйларга өмитләр бар, шул тырышам инде. Менә шундый өметне сиңа ялкынны без бүген өстәп җибәрик әле. Шундый уйда яшәргә кирәктер сиңа. Шундай уйда уйлап йөрим инде. Аш-су белмәсен яратамы Клара? Яратам, пешерергә яратам. Балаларны нәрсә белән сыйлый икән тәмле итеп? Ой, аларда инде ту булышкалар, ту вак биләшләр, ту пироглар менән инде, пирожкалар, камырашлар яраталар инде менә янсәрләрем инде. Шатланышып, куанышып, үзәй ләсәй пишерде диләр инде. Әле менә Ишембайдан килгәч халык арасыннан сәләт дигәч кемдер бит инде күрсәткәнчә әйтергә мөмкиннәр. Ниндидер элеккерәк вакыттагы бер авыл ханымы чыгар инде, шундый инсафлы гына булай гына әйтеп утыра торган дип килеп чыккач, артистларың бер якта торсын, прическалары үзен караган, үзенең сыйфатын белгән, шундый горур гына ханым икән диләр. Менә бу матурлыкны ничек саклыйсың син? Салоннарга барасыңмы? Әллә кызлар сине булай тоталармы? Ике кыз. Ну, Шулай шундай итәргә кирәк. очрашулар, байрамнарда, зуррак байрамнарда салонларга барам инде. Булай өйдә генә утырган вакытта ту кызларым нидә ярдәм итеп бирә, прическа менән дә. Ну, үзеңдә матур кыяфәтеңдә матур тоттаң бит, үзең өчен дә яхшы бит инде, кеше арасында йөрибез бит инде. Шуның өчен тырышам инде. Көндә сәсемде юам, көндә тизәнеп, бидәнеп эшкә барам. Ял вакытын кайда яратасың уздырырга иптәшең, балалар аннан тыш бәлки берәр төрле үзеңнең генә белгән. Ял вакыттарын, яй көннәре бигрәк тә природалы яратам инде, һау инергә яратам мин. Балалар менән күбрәк менә күмәкләшеп, кодагыйлар менән, туган тумасалар менән бергәләп йыелышып барган вакытларны рәхәт инде яратам инде. Кешеләрдә син һәр вакыт яхшы якка сөйләшкәндә дә күренеп тора, сине бурып алып китеп булмый начарлыкка. Әйттерегән индидер сүзләр бигрәк шундый бик ягымлы гына караштасың син бүтән булган тормышка. Ләкин бар бит тискәрлекләр дә күп, кешеләрдә яратмаган сыйфатың нинди? Клара, димәк синең күңелдәге яхшылык. Мин яхшылык кына уйлыйм, менә кешегә нисек кенә булса, берәйнең берәй проблемаһы килеп туһа, или берәй димәһен хаташып биргәнме дигән һәммәк менә кешегә ярдәм итәргә торам инде. Матди якны кем күбрәк кайгырта, иптәшең үзең? Мин үзем, Кешелек кемнең кулында? минем кулда. Акча күп итеп бүген килеп керсә нәрсә эшләр идең? Өләшеп бирернем. Менә Уртаклашыр инем. Менә шундый кеше бездә кунакта. Хәзер менә бу матур дулкыннарны саклыйсы килә. Хәзер иң кызыграк сорауларны бирәм. Менә гармон белән булганда төрле кызыклы вакыйгалар, очраклар да килеп чыга бит инде. Я кайыш өзелгән була, берәр җирдә чыгыш ясаганда, берәр төрле сүзләр онытылганы булырга мөмкин. Шулай бит инде. Я кемдер кымашаулау, берәр ниндидер бер кызык хәлме, вакыйгамы хәтереңдәме? Сөйлә әле. Нисәнче ел икән исләмәем, туйга сакырдылар. Кызагыймдың бер туганның улы өйләнде инде. Караган авылында клубта туй үткәрделәр. Киләбез бит инде. Килеп беттек клуб алдына, уйнап нетергә бит инде, уйнап торырга гармошканы. Инде уйнаган башлаганда кайшы дилеп китте. Кайшы дилеп киттеләр. Хәзер нишәргә йөгерешеп бер кыза үзенең кайышын сисеп алып биреп, тагып миңа шул кайышты хаклап йөреттем дә ул гармошканы. Хатып бердем инде, хөрәгәсләрне хатыгыз дигәнсә ул гармошканы хатып бердем. Дә балаларым миңа, ике киявем, ике кызым гармошка подарок итте. Ягыннан
Шундый кызыклы мәзәкле вакытлар бар, яңа еллар бар, башка тәңгәлләр бар. Гармунчыны утыртып, кареталарга утыртып, шоналарга утыртып, кодалар янына уйнатырга да алып барганнарны күргәнем бар мин. Менә хатын-кыз бу мәсьәләдә булса, бөтенләй мәзәк кызык була бит инде. Син шундый очракларга эләккәнең булмадымы? Кайдадыр кызык эзләп кода-кодагыйлар. Идәлкеләр шулай тигәләр, кода-кодагыйларны утыртайык та, утыртып алып китик әле шонадамы, яки аларны мунчадан чыккач каршы алыйк, яки берәр хилафлык эшләгәндә яңа елларда бит инде мөгъҗиза тудырыр өчен берәр төрле кулланганнары бармы синең уйнап торган чакларыңны? Андай кызыклы нелер булгаламан инде. Түки мен уйнарга, йырларга инде шул главный минең. Менә әле вакыт үтмәгән әле. Тыңлап утырсыннар әле кода-кодагыйлар да, дусларың да, яңа еллар була. Клараның бу матур итеп уйнап җырлаганнарын бөтен дәңгәлдә кулланырга кирәк. Гомер кыска бит, матур. Һәм инде киләчәккә үзеңнең кешелеккә, балаларыңа, туганнарга, якыннарыңа әйтеп калдыр теләкләреңне ишеттерми булмас ахырда. Илебез тыныс булһын, балаларым исән-һау булһын, ян-яшәрләр исән-һау матур укыһыннар, тәртипле булһыннар, туганнарым һәр вакытта шулай ягымлы булһын. Гомумән, һәр вакытта әйбәт булып калыр кирәк, кешелекле булыр кирәк, ярдәмсыл булып калыр кирәк. Менә үземдә уйлайм, үземдә ярдәмсыл, кешелекле дип уйлайм инде. Һаулык главный, һаулык булһын, илебез тыныс булһын. Шул вакытта гына дөнья түгәрәк, күңел дә була, ризык та бар ашарга дигән һымак. Эшебез булып торган, исән-һау пенсияга сыгарга Алла бирһә. Бездә бит инде пенсияга сыгармалар, яшьте күтәртеп куйдылар. Яшәрттеләр. Мин яшәле дип йөрим инде. Күз тимәсен. Шул. Клара, тапшыруның ахырында сиңа килүеңә рәхмәт әйтеп, сокланып булай дияр идем. Заман борчулы. Менә без әле гармун, моң турында күбрәк сөйләшеп утырабыз. Ләкин шушы борчулы заманда, теге сугыш вакытларында, афәтләрдә безнең ата-бабаларыбыз күргән авыр газаплы көннәрдә дә кулларында гармун белән узатканнар. Җиңү көннәрендә эшелон чәчәкләргә күмеп, чәчәкләр ыргытып, эшелоннар, вагоннар өстенә солдатларны каршы алганнар. Әле аркалары мөши әйткәндә, каралы-аклы кинокадрлардан гел хәтерләребезгә җыелып калган. Бүгенге көндә дә борчулар күп. Бигрәк тә зәңгәр экраннарны ачсаң. Безнең туган телнең зәңгәр экраннарын ачканда, шушы борчулы аралыкны оныттыра торган аралыкны ишеттереп, күрсәтеп, халкыбызның күңелен йомшартып, сагышларын таратып яшәтәсебез килә. Менә шуның өчен сине чакырып алганмын мин бүгенге тапшыруга. Бик зур рәхмәт. Әлбәттә, әнә тегендә кул чабалар һәм үтенәләр. Тапшыру ахырында Клараны тагын да бер җыр җырлатып алса иде, диләр. Теләгегезне тормышка ашырам. Әйдә, Клара. Тирә-якка моң түгелә. Еласын, елаганнар.
Йокларын бүлеп, сөйгәнен ойлаганнар. Сөйгәненнән сөйлеп тә, сөйлеп туймаганнар. Мең газаплы мәхәббәттән өмөтен жуймаганнар. Гармунчыга сүз әйтмәгез, гармунын елатадыр. Бәлки ул үзенең гомерен елатып җырлатадыр. Гармун телләре хисапсыз, санаулы гомер генә. Гармун күреге сузыла, сузылмый гомер генә. Моңлы гомерләр җитешми, моңсызлар күбрәк әле. Моңсызларны уятырга гармуннар кирәк әле. Гармуннар кирәк әле. Искиткеч матурлык белән бергә булдык. Хөрмәтле телевизор караучылар, көтәбез сезнең арагыздан да шундый гүзәл шәхесләрне, геройларны мөрәҗәгать итегез. Туган тел дулкыннарында яна күрешкәнгә кадәр. Онытмагыз, әледән-әле тапшыруларны бер артлы YouTube каналына Зифа Нагаева битенә сала барабыз. Әлегә хуш булып торыгыз.